Исәнмесез укучылар, бүгенге онлайн дәрестә эчпочмакның яклары һәм почмаклары арасындагы бәйләнешне дәвам итеп, эчпочмак тигезсезлеге турындагы теорема белән танышырбыз. Теорема. Эчпочмакның һәр ягы калган ике ягының суммасыннан кечерәк була. Әлеге теореманың исбатлавы белән дә танышып китик. Исбатлау өчен ирекле рәвештә алынган ABC эчпочмагын тикшереп, бу эчпочмакта AB ягы калган ике BC һәм AC яклары суммасыннан кечерәк икәнлеген исбатлыйк. Исбатлау өчен AC ягының дәвамында BC ягына тигез итеп CD кисемтәсе салабыз. Һәм килеп чыккан BCD эчпочмагы тигез янлы була. Тигез янлы эчпочмакның нигез янындагы почмаклары тигез. Ягъни бер почмагы һәм ике почмагы тигез дип әйтә алабыз. Һәм үз чиратында ABD почмагы бер почмагыннан зуррак. Ни өчен? Чөнки ABD почмагы ABC һәм ике почмагының суммасыннан тора. Демәк, ABD почмагы бер почмагыннан зуррак килеп чыга. Эчпочмакта зуррак почмакка каршы зуррак як ята. ABD почмагы ике почмагыннан зуррак һәм ABD почмагына каршы ятучы AD ягы бер почмагына каршы ятучы AB ягыннан зуррак килеп чыга. AD кисемтәсе AC һәм CD кисемтәләре суммасыннан тора. CD үз чиратында BC-га тигез. Демәк, нәтиҗә ясап, шуны әйтергә мөмкин. AB ягы AC һәм BC яклары суммасыннан кечерәк дигән сүз. Теорема исбатланды. Бу теоремадан чыгып, түбәндәге нәтиҗәне ясарга мөмкин. Бер турда ятмаган 3A, B, C нокталары өчен AB кечерәк AC плюс BC, BC кечерәк AB плюс AC, AC кечерәк AB плюс BC. Бу тигезлекләрнең һәркайсы эчпочмак тигезсезлеге дип атала. Эчпочмак тигезсезлеге темасы буенча теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашканга кадәр.